Әллә нинди генә заман килде. Бер карасаң бар да бар сыман. Тик нигәдер җанда тынычлык юк. Һәр күңелдә давыл ярсыган. Тапкан малның бәрәкәте качты. Һаман җитми, һаман җыябыз. Аллаһ каршысына барып баскач, гөнаһларын кая куярбыз? Кеше китә. Җыйган малы кала, даны кала, кала эзләре, берәм-берәм искә төшә бүген Дәванинең әйткән сүзләре. Ахыр заман җитәр. Ата улны, ана кызны белмәс диде. Оят хая качты һәммәбездән, күңелләрдә шайтан тилерде. Иблис хуҗа һәркем тормышына. Изгелектән ерак гамәлләр. Сүзе белән өскә үрмәли гел, эше белән түбән адәмнәр. Сугышсыз да кеше кырылыр дип әйтә торган иде мәрхүмә. Дәва тапмый, әллә нинди ширдән кырыла бит халык. Күр менә. Ярлымы син, байгымы, һич аямый, бер Аллаһта бөтен өметләр. Аллаһны искә төшерделәр, борын чөеп йөргән бик күпләр. Вакыт җитми дип зарланабыз. Намаз өчен вакыт табылмый. Гайбәт сөйләп торган авыз гына ни хикмәттер, бер дә ябылмый. Хөкем сукмакларын таптый-таптый, бер туганнар нигез бүләләр. Нәфес диңгезендә бата шума, байлык җыя комсыз түрәләр. Савап дигән изге төшенчәне төрдек бугай инде тузанга. Күрше белән күрше аралашмый. Аяк басмый туган туганга. Әллә нинди генә заман килде. Бар да бар, тик җанда әллә ни. Дәваниләр әйткән кыямәт көн, ахыр заман шушы микәнни? Гөнаһларыбызга күрәдер ул сынау арты килгән сынаулар. Коръән китабында җавап та бар күңелдәге бөтен сораулар. Хак динебез туры юлга өнди. Иман булсын яшәү мәгънәбез. Аллаһның ризалыгын алып, рәхмәтендә булыйк һәммәбез. Гөлназ Хәйруллина.